Тапшыруны дәвам итәбез. Экраннар алдына Зур Ширкли авылында гомер кичерүче нәни Кояшчык Айбулатова Ләйсән Рамил кызын чакырып алам. Бүген 24 март көнне аңа 10 яшь тула. Ихлас күңелдән әлеге матур юбилее белән әбисе Сәгадәт, бабасы Фәрид, әтисе Рамил, әнисе Лилия, энесе Илхам, апасы Галия, җизнәсе Али, Камил һәм Гөлсинә котлыйлар. Кичкенә генә, матур һәм шул вакытта иң зур бәхетебез, балакайыбыз, кызыбыз Ләйсән. Синең 10 яшеңдә без мөгъҗизаларның көн саен булуын телибез. Синең балакайыбыз һәр казанышларыңа сөенеп яшибез. Бер кайчан да авырамасаң иде. Һәм шулай безгә матур яшәр өчен көч һәм дәрт өстәп тор иде. Сиңа әле 10 гына яшь. Киләчәк тормышыңның бу кичкенә бер өлеше. Әмма бу вакыт эчендә күп нәрсә үзгәрде. Беренче адымнар, сүзләр, мәктәп бусагасы. Бу гади әйберләрдә күпме бәхет күрдек. Безнең кичкенә мөгъҗизабыз, Ләйсәнебез, без тормышыбызны синнән башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Яраткан кызыбыз һәм оныгыбыз. Сине чын күңелдән, шатлыклы бәйрәмең белән, юбилеең белән котлыйбыз. Син җир йөзендә безнең иң кадерле кешебез. Тормыш сынауларын горур итеп, бүген безгә зур терәк, яхшы киңәшчебез бул. Гел шундый ачык күңелле, сөйкемле һәм дәртле бул. Яхшы кешеләр генә очрасын синең юлыңда. Мәктәпләрне тәмамлап, зур укулар йортларына керергә насыплар итсен үзеңә. Сине фәрештәләр үзләре сакласын һәм бер кайчан да авыруга юлыктырмасыннар иде. Әти-әниеңә сабырлык һәм зирәклек, өебезгә иминлек телибез. Ләйсәнебезгә 10 яшь тулды бүген иртәдән. Алдык иң матур бүләкләр кибетләрдә киштәдән. Әле укый ул мәктәптә. Бик матур бии, җырлый, киләчәккә күп ниятләр балакайыбыз баглый. Сыкланабыз кызыбызга, күзләр генә тимәсен. Бер кайчан синең яныңа хәвеф-хәтәр килмәсен. Үсеп җит шатлыгыбызга, без сине нык сөябез. Ышан, әгәр кирәк булса җаныбызны бирәбез. Озын булсын гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет, чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Кояш кебек тормышыңа ак бәхетләр килсен күренеп. Куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Кадерле Ләйсән, чын күңелдән сине матур беренче юбилеең белән котлыйбыз. Бүләккә күркәм җырда юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңла әле. Туган